Қалып яңа буын жиыны мыннан 10 ел элек яшь татар иҗатчыларының үзара таныштыру, берләштерү, яңа әсәрләр иҗат итү максатыннан барлыкка килде. Алдагы язмабыз шул хакта. Қалып яңа буын жиыны бүген 10 яшьлек туган көнен билгеләп үтә. Заман яшьләре өчен очрашып, күзгә күз карашып, аралашу җитмәгән бер вакытта Қалып яңа буын жиыны оешты. Безнең горурлыгыбыз, ул безнең аерым бер гомеребезнең чорының матур нәтиҗәсе, илһамыбыз. Milli әдәбият сәнгать мәйданын үзләренчә яшьләрчә баетучылар 10 ел туплаган тәҗрибә белән пирамида залында уртаклаша. Қалып яңа буын иҗат берләшмәсе оештырган безнең җыр лабораториясе аша 80-нән артык җыр язылды. Шигърият, әдәбият алар гел белемсен туландырып торганнар һәм илһам биреп торганнар. Һәм менә шулай Қалып та безнең яшьләргә, миңа үземә илһам биреп тора. Яшь шагыйрьләрне берләштергән яңа дулкын шагыйрәне фикер мәйданчыгында тамашачы белән аралашуның үзенчәлекле алымы. Күрешәсем килә. Сагындым. Иң әүвәл Қалып Казан дәүләт консерваториясенең әдәби клубыннан башланган иде. Оештыручылар һәм Қалыпка йөри башлаган яшьләр үзләрен дә, дөньяны да үзгәртергә карар кылды. Қалипчиләр Камал театры белән тыгыз элемтәдә. Аның юл башы барыбер безнең театр белән бәйле. Моннан менә 10 ел элек Гүзәл Сагитова килеп, үзенең менә проектын тәкъдим иткән иде. Һәм мин бүген дә әйтә алам, Галиәскәр Камал театрының ишекләре менә бу проектларга һәм әлбәттә Қалыпка беренче чиратта безнең ишекләребез ачык. Салкын. Җылына алмыйм. Синең җылы киемнәрең юкмы соң? 10 ел эчендә Қалипчиләр иҗат кичәләре, яңача театраль чынбарлык, осталык дәресләре, барлыгы 70-тән артык проект тәкъдим итте. Минем канда хуннар тарих дауылый, идел судан ташлар калка. Нигез салучы Гүзәл Сагитова өчен шулай ук Илмир Низамов, Луиза Янсуар, Йылдыз Миңнуллина, Сөмбел Гафарова, Рания Усмановалар өчен Қалып аеруча кадерле. Ут тыргыза, сирен сала һәм ашкына йөрәк дип яза Қалипче Йылдыз Миңнуллина бер шигырендә. Йөрәкләрегезнең моннан соң да ялкыны сүрелмәсен, Қалипчиләр. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.